Бигерәк тә башкорт әдәбиятында күренекле булган Башкортстанның халык шагыйре Мостай агай Кәримнең әсәрләрен. Әлфия хикәяләре күңелемә бик якын булгайны. Ә безнең өйнең яме повесе мине аерым бер серле мавыктыргыс дөньяга алып инде. Башта миңа Ямил бик ял тойылгайны. Уның бер туганалыгы юк. Шуңа да ул дусының һеңлеһенә лә хокланып йөри. Өйләренә Оксана кереп ингәс, бөтенләй икенче күренешләр асыла. Ямилдың дөньяһы тулы, ямьле булып китә. Ысынлап торып Оксана өйләренең яменә әйләнә. Хатта өлкәннәр дә уны ярата. Ә Ямил уның эргәһендә бер-ике генә малайдан ысын, агай, батыр, йөрәкле егеткә әйләнә. Улар арасындагы йылы мөнәсәбәтләр бигрәк күңелгә ятыш. Безнең өйнең яме әсәре хатта украин, үзбәк, латыш, казак, кытай телләренә тәрҗемә ителгән. Шулай итеп, әгәр дә халыклар дуслыгы, туганлык ептәре, ямьле балачак турасында укыгыгыз килһә, был китап шикһез һезнеке. Бүген үк китапханага юлланырга тәкъдим итәм. Һәм бу китап һезнең күңелегезне генә түгел, өегезнең бөтә яме булачак. Уңышлар сезгә!